Җәй айлары, Салих Сәйдәшев музыкасы, Кәрим Тинчурин сүзләре. Бу җырны да Илһам Шакиров башкара. Яшел урман буйларында болынлыкта әлсерәп, чалгы тотып печән чаба батыр егет киң сулап. Эх, ямьле була җәйнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Эх, ямьле буладыр җәйләрнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Кич салкында һава ярып, чыңлый чалгы тавышы. Дошман явы ауган кебек ава печән папусы. Эх, ямьле була җәйнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Эх, ямьле буладыр җәйләрнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Чапкан печән асларына җир җиләге коела. Арып егет эштән кайткач, җилкәсеннән сөелә. Эх, ямьле була җәйнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Эх, ямьле буладыр җәйләрнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Яшел урман буйларында болынлыкта әлсерәп, чалгы тотып печән чаба батыр егет киң сулап. Эх, ямьле була җәйнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Эх, ямьле буладыр җәйләрнең айлары да, матур була болыннары, кырлары. Әйе, республикабыз игенчеләре зур җиңү яуладылар. Казан сөйли. 7 сәгать 32 минут. Үзешчән композиторларның җырларыннан һәм инструменталь пьесаларыннан төзелгән концерт тапшырабыз. Тәлгать Вәлиев, Кичке Казан утлары, инструменталь ансамбль башкара. Табышмак. Вадим Усманов музыкасы, Гөлшат Зәйнашева сүзләре. Хәмдүнә Тимергалиева җырлый. Бер җылы сүзең, татлы сүзең, көч бирә нур өсти күңелемә. Мәңгелек йолдызлар булып син, булып син, сибелдең бар дөньям күгенә. Мәңгелек йолдызлар булып син, булып син, сибелдең бар дөньям күгенә. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Бер җылы караш, бер елмаю мине гел бәхетле яшәтә. Мин тоям ул җылы карашны, карашны синнән бик еракта яшәтә. Мин тоям ул җылы карашны, карашны синнән бик еракта яшәтә. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Тик үзең син мине белмисең, Күчереп сиңа бер табышмак. Кошлар бит сайрашып табыша. Эх, без дә җырлашып табышсак. Полька, Каюм Шәрәфетдинов музыкасы, баянда автор. Күпме күзләр күреп онытылган. Рифкать Гомәров музыкасы, Шәүкәт Галиев сүзләре. Саз ансамбле башкара. Күпме күзләр күреп онытылган, Күпме йөзләр чыккан исеннән, Күпме сүзләр киткән хәтеремнән, Ә син һаман исемдә. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, Мин утлы хискә исердем. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, Тагын сине искә төшердем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Йөрәгемне ахры тутыргансың, Башкаларга анда урын юк. Күңелемдә синнән бүтәннәргә Сөям дигән назлы җыр юк. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, Мин утлы хискә исердем. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, Тагын сине искә төшердем. Ничә тапкыр гүзәлләрне күреп, Мин утлы хискә исердем. Айныдым да сөенеп туя алмыйча, Тагын сине искә төшердем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тагын сине искә төшердем. Тагын сине искә төшердем. Кичегеп килгән мәхәббәт Софьян Ибраһимовның Гөлшат Зәйнәшева сүзләренә язган җыры. Татарстанның атказанган артисты Шамил Әхмәтҗанов җырлый. Язгы күкрәү баулап, Идел кебек юлап, Йөрәгемә килеп кердең син. Язлар килгән киткән, Гомер синсез үткән, Моңарчы соң кайда йөрдең син? Язлар килгән киткән, Икенче яр кирәк түгел. Әхмәт Хәйретдинов музыкасы, Мөхәммәт Садри сүзләре. Татарстанның атказанган артисткасы Зәйтүнә Әхтәмова җырлый. Сез үзешчән композиторларның җырларыннан һәм инструменталь пьесаларыннан төзелгән концерт тыңладыгыз. Төшне һәрвакыт яхшыга юрарга кирәк. Төштә кан күрү, күз яше, кайгы, бәла-каза галәмәте. Ә аждаһа күрсәң нәрсә була? Нәрсә булсын? Әгәр аждаһаны болыт күтәреп алып киткән булса, хәерлегә. Аждаһа берәрсен ашаса? Кара аждаһа кабер дигән. Кемне ашый, шул үлә. Кызыл аждаһа янгын, сары аждаһа ачлык, яшел аждаһа үләт дигән. Я Рабби, бәла-каза, үлем-җитемнәрдән үзең сакла. Илаһи амин. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Сәрвәр бәбкәм. Әү, әби. Мин хәзер Җиһаншага барып кайтам. Икендегә хәтле кайтып җитмәсәм, инешкә төшеп бәбкәләрне алып менерсең. Ярар. Аннан соң. Әби, төштә йолдызлар сүнгәнне күрсәм, нәрсә була? Йолдызлар сүнсә? Йолдызлар сүнсә. Йолдызлар сүнсә. Фәрхи түти. Өйдә икәнсең, юлың уң булыр. Саумы, Гөлнур, саумы, саумы. Саумы, Сәрвәр бәбкәм. Исәнмесез. Буй кыз буласың ба инде? Йә бер дога кылыйк, илаһи амин. Аллаһу әкбәр. Сәрвәр кызым, ятимлектә үссәң дә, ата-аналы кызлардан зифа, матур булып үсәсең. Бәхетең дә бар икән. Сөенчедән буш калдырмассың инде ул. Гөлнур, бик зур йомыш һәм илтифат белән килдем. Нәрсә алай? Андый зур илтифат белән йөрүең өчен бик зур рәхмәт инде. Сүзне боргалап-сыргалап торуда файда юк, йомышым менә шул. Хәзрәтебез Надыйр мәхдүменә Сәрвәргә яучы итеп җибәрде. Нәрсә? Бик бәхетле сәгатьтә тугансың икән, бәбкәм, остабикә булырга тәкъдиреңдә язган, күрәсең. Менә шул, бөтен туй чыгымын хәзрәт үз өстенә ала. Бер тун, ике йон күлмәк, мамык шәл, читек-кәвеш, камзул, шәһәр юрганы, бер мамыклы, бер мамыксыз бишмәт, бирнәлекләр алырга 400 сум акча. Хи-хи-хи! Бәхетең бар икән, кызым. Мәхдүмгә киләсе елга указ алып, үз янына имам итмәкче. Хәзрәт үзе дә өч-дүрт елдан артык тормас. Хәзердән үк эченә бәк каты катулар чыга башлаган инде. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Карт остабикәнең дә гомере әллә ни озын булмас. Шул кадәр дәүләткә үзегез хуҗа булып калырсыз. Йә, Гөлнур, туйны кайчан билгелисез? Белмим шул. Сәрвәр бәбкәм үзе ни әйтер бит. Сәрвәр акыллы кыз, ул уйлап җавап бирер. Сәрвәр бәбкәм. Әү, әби. Ни әйтерсең? Ят җир түгел. Үлгән чагымда янымда булырсың. Әби җаным, мин Мәхдүмгә чыкмыйм. Мин аны сөймим. Ул миңа атна саен хатлар язып торды. Мин җавап бирмәдем. Минем, мин, мин. Нәрсә? Әллә синең башка сөйгән егетең бармы? Мин көзгә башка кешегә, башка кешегә. Әби җаным, мине Мәхдүмгә бирмә. Минем башка сөйгән кешем бар. Нәрсә? Әби җаным, әби бәгърем, мине хур итмә. Чү, чү, бәбкәм, мин бит әле бирәм дип әйткәнем юк. Үз бәхтең үзең белә, теләсәң нишлә. Чү, Сәрвәр балакай, акрын! Бу сүзләреңне күрше-фәлән ишетә күрмәсен, күзеңне ачтырмаслар. Хәзрәткә килен булмыйча, әллә көтүче Гайнуллага килен булмакчы буласыңмы? Килгән нигъмәтнең кадерен бел! Фәтхи әби, борчылып йөрүегез өчен бик зур рәхмәт. Мин Мәхдүмгә чыкмыйм. Мин аны сөймим. Никах, балакай, үзе мәхәббәт тудыра. Барыбыз да кыз булдык. Барыбыз да кияүгә чыкканда башта сөймәдек, җыладык. Никахтан соң күгәрченнәр шикелле тордык. Никахта, балакай, 77 мең намаз уку савабы бар, ди. Ә бәлки инде син аның зәгыйфьлегеннән курка торгансыңдыр. Бер сугуда бүре үтерерлек көч бар аңарда. Ә белем, гыйлем дисәң, дәрья! Шәйморзадан укыган бит. Менә ничә ел инде хәлфә булып тора. Сөйгән егетеңнән дә ким түгелдер, бер мужиктыр шунда. Ә боларның бит, ә боларның бит нәселе ун буыннан бирле мулла булып килә. Озакламыйча хәзрәт үзе мөритләр кабул итмәкче була, ди. Ишан килене булырсың. Кем? Фәрхи, Сәрвәр белән үзең яхшылап сөйләш. Сәрвәр бәбкәм нәрсә дисә, мин шуңа риза. Минем Җиһаншага барып кайтасым бар иде. И Раббым, и Раббым, Аллам! Алай җиңел калырга ярамый. Хәзрәтебезнең хәтере калу да бар бит. Бүген иртәгә гүр иясе булырга торабыз. Җеназабызны укып тәлкыйн кылучы Ясин чыгучыбыз да ул бит. Ахирәт ягында уйларга кирәк, Гөлнур. Мин Сәрвәр күнгәннең барысына да күнәм. Аның теләгенә каршы бара алмыйм. Мәрхүм ата-анасының васыятьлары да шулай. Рәхмәт, әби. Бәбкәм, Әү, әби. самавыр куеп тор. Мин чәйгә кайтып җитәрмен. Ярар. Фәрхи түтәңне чәй эчерми җибәрергә ярамас. Гөлнур! Хәзергә сау бул. Чәйгә кайтып җитәрмен. Эй, Раббым, Аллам, эй, Раббым! Сәрвәр! Каршыңа килгәннең кадерен бел, алай ярамый. Мәхдүм сине бик сөя икән, тәмам гашыйк булган. Фәрхи түти, минем сүзем бер. Минем билгеле кешем, биргән вәгъдәм бар. Мин ике якка бүленә алмыйм. Нәрсә? Соңгы сүзең шулмы? Шул, Фәрхи түти. Караны. Мин илче, илчегә үлем юк, диләр. Соң син алдан егетләр хәзерләп куеп кияүгә чыгуны кемнән өйрәндең? Атаң-анаң да намуслы кешеләр иде ләбаса. Исәнмесез, Сәрвәр туташ. Чү, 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 Сәрвәр, алай инсафсызланма. Каршыңда көтүче Гайнулласы түгел, Мәхдүм басып тора. Фәрхи абзый. Фәрхи абзый, минем Сәрвәр туташка бер-ике генә сүзем бар иде, әгәр дә мөмкин булса. Чыгам, Мәхдүм, чыгам. Фәрхи түти, чыкма, югыйсә мин дә чыгам. Хуш, Мәхдүм, киттем, хуш. Сәрвәр туташ. Сәрвәр туташ, әгәр дә мин сезне телем яки кулым белән рәнҗетсәм, менә шушы якты кояшны күрү миңа харам булсын. Мин сезне ихтирам итәм. Мин сезгә үземнең эч серләремне сөйләргә дип яучым белән бергә килдем. Мине яратмавыгызны минем хатларыма җавап бирмәвегездән үк аңладым. Ләкин сез мине аңламыйсыз әле, Сәрвәр туташ. Миндә җан, йөрәк бар. Бәлки сез минем менә шушы җанымны, менә шушы йөрәгемне аңларсыз, Сәрвәр туташ. Мин сезне, Надир мәхдүм, кызганам. Юк! Юк! Мин үземне сездән кызгандырырга килмәдем. Мине кызганган кеше минем дошманым. Мине Алла кызганмаган бит, адәмнәр дә мине кызганмасыннар, мин теләмим! Гафу итегез. Гафу итегез, Сәрвәр туташ. Гафу итегез. Мин сезнең белән сөйләшәм, гафу итегез. Утырыгыз, Сәрвәр туташ. Менә мин, Сәрвәр туташ, Алла тарафыннан җәберләнгән Салах хәзрәт баласы, зәгыйфь кыяфәтле мәхдүм, сезнең алдыгызга сезнең мәхәббәтегезне сорарга дип килдем. Юк, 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 сезне сатып алырга теләмим, Сәрвәр туташ. Миңа аз гына ышанычыгыз, миңа аз гына илтифатыгыз булса, шул җитә. Сез мине бервакытта да янып, өзелеп сөя алмассыз, ансы мөмкин дә түгел, мин аны беләм. Әгәр дә сез миннән җирәнмәсәгез, миңа шул җитә. Ә мин гомер буена сезнең аяк астыгызда туфрак булыр идем, Сәрвәр туташ. Мин сезне сөям, Сәрвәр туташ. Мин сезнең кара кашларыгыз, зифа буйларыгыз белән бергә җаныгызны, йөрәгегезне, мине сөйми торган йөрәгегезне сөям. Мин сезне кызганам. Ярамый, ярамый. Сез мине бервакытта да, хәзер дә, киләчәктә дә бервакытта да кызганмагыз. Мин кызганыч түгел, Сәрвәр туташ. Мин кызганыч түгел. Мин сездән башка бөтен дөньяга дошман, ачулы кеше. Минем бары сезгә генә ачуым юк. Сез менә шуны аңларга тиешсез, Сәрвәр туташ. Менә мин, Сәрвәр туташ, 2 елдан бирле менә шушы авылда диварга кадакланган шамаил төсле торам. Сезнең өчен, Сәрвәр туташ, сезнең өчен. Бәлки менә шушындый бөкре, ямьсез кыяфәтемдә сезгә андый сүзләрне сөйләү ахмаклыктыр да, әрсезлектер дә. Ансы мин уйламыйм. Мин ялгыз идем, аңлыйсызмы? 25 яшемә кадәр мин ялгыз идем. Сез ул ялгызлыкның авырлыгын белсәгез икән. Әй-әй-әй, бәхетле кешеләр ул ялгызлыкның авырлыгын хис итә алмаячаклар. Һәм менә мин, Сәрвәр туташ, 2 елдан бирле менә шушы ялгызлык азабыннан котылып яши башладым. Сез коткардыгыз мине, Сәрвәр туташ, сез. Хыялымдагы сезнең җисемегез мине ялгызлык азабыннан коткарды. Мин хәзер урманнарга, зияратларга, су буйларына барып җырлыйм. 25 яшемә кадәр мин җырның нәрсә икәнен дә белми идем, Сәрвәр туташ. Сез миңа җан өрдегез. Әйе, мин җырлыйм. Җырлаганда бөтен күңелем белән җырлыйм. Каршымда сезне фараз кылып җырлыйм. Дөрес, мин мөнәҗәт көйләреннән башка көй белмим. Ләкин менә шушы мөнәҗәт көйләрендә мин үземнең бөтен хисләремне күрсәтә алам. Менә, Сәрвәр туташ, менә хәзер дә минем җырлыйсым килә. Юк, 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 сез көлмәгез, сез мине орышыгыз, сүгегез, теләсә нишләтегез, тик җавап кына бирегез. Кем белә, бәлки мин моннан соң җырлый да алмам инде, Сәрвәр туташ. Һәр сәхәр вактында төшемдә күрәм, һәр сәхәр вактында төшемдә күрәм. Мин сезне, мин сезне, Сәрвәрҗан сөям. Мин сезне, мин сезне, Сәрвәрҗан сөям. Сәрвәрем янам, аман, аман. Сәрвәрем янам, аман, аман. Мин сезне, мин сезне, Сәрвәрҗан сөям. Мин сезне, мин сезне, Сәрвәрҗан сөям. Күбәләк гөлләрдә тәхетләр сайлый, күбәләк гөлләрдә тәхетләр сайлый. Мин сезне, мин сезне мәхдүм сөя алмыйм. Мин сезне, мин сезне мәхдүм сөя алмыйм. Мәхдүм сөя алмыйм, ах, аман, аман. Мәхдүм сөя алмыйм, ах, аман, аман. Мин сезне, мин сезне мәхдүм сөя алмыйм. Мин сезне, мин сезне мәхдүм сөя алмыйм. Янган йөрәкләргә шифа даруан, янган йөрәкләргә шифа даруан. Мин сездән, мин сездән Сәрвәрҗан көтәм. Мин сездән, мин сездән Сәрвәрҗан көтәм. Тилгән урлады, берсен теге Хисами балаларының бурзай этләре буган. Нигә болай иртә йолыктырасың? Салкыннар да башланмаган бит әле. Калага җибәртеп саттырырга уйладым. Салкыннар төшкәнне көтсәң, теге елгы кебек коры калуың да бар. Үзеңнең ничә баш? Әй, минем быел әллә нишләп каздан бәхет булмады. Ике оядан сигезе борнап чыкты. Икесе бәбкә чакларында инештә югалдылар. Икесен никрутлар суйганнар. Никрут дигәннән, ул тавык күз Зарифына ни булган? Нишләп сине тиргиләр? Яхшылык иткәнгә. Кешегә нихәтле яхшылык итәргә тырышсаң, шул хәтле үзеңә дошман булалар икән. Алладан килгән казаны бәндәдән күрү үзе көферлек. Җен шомлыгын миннән күрәләр. Үзләренең солдатка да китәселәре килми. И, Фәрхи, кемнең инде туып үскән җиреннән, ата-анасыннан, туганнарыннан аерылып, 25 елга солдат хезмәтенә китәсе килсен? Шул, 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 Зарифны әйтәм. Үзе миңа солдаттан калдыр, калдыр дип ялынгач, нибары 30 пот арышка хәзрәт даруын колагына салдым. Һей, безнең мужик, надан халык ни белә? Тәһарәте булмаган икән. Шул җен сугып авызлары кыйшайган, телләрен зәхмәт сугып хәзер үләргә ята ди. Менә шуны миннән күрәләр. Янәсе, дару килешмәгән имеш. Әнә, әнә, Әфтах малае, Сыерчык Сибгать малае, Аткүз Гали малае, Чыпчык Җиһан малае солдаттан калдылар. Аю шикелле типсәләр тимер өзәрлек булып йөриләр. Очраган саен рәхмәт, Фәрхи әби, диләр. Ә боларга, ә боларга ярамаган. Алла сакласын, башыңны себер җибәрерләр. Алла тәкъдирен, ләүхел мәхфүз язуын миннән күрәләр. Син аларга яхшылык, изгелек теләп йөрисең. Ә алар сиңа баз казырга торалар. Тәүбә, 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 тәүбә. Моннан соң берсенең дә аягын да, колагын да бозмыйм. Аларның 40-50 пот арышларыннан башка да ризык бетмәгән булса, дөньяда торып булыр әле. Мескен, бик әйбәт егет ие. Бер елны безнең җиребезне дә уртактан эшләп бирде. Бер дә хыянәте булмады. Тәкъдирдә язылган булгач, әйбәт начарлыкка карамый шул. Ләүхел-мәхфүздә җен зәхмәте сугып үлүе язылган булгач, котылып булмый инде. Шулай ук үләр микәнни инде мескен? Хәзрәт әйтә, ата кяфер җене кагылган, ди. Аның шифасы юк, ди. Туктале, туктале, кем Гөлнур. Сүз иярә сүз чыгып онытып китмим, дим. Хәзрәт мине тагын шул Сәрвәр турында сөйләшергә дип җибәрде бит. Нишлисез инде, нигә болай кире кагып торасыз? Аллага шөкер, быел казларың да күп. Гөрләтеп туй гына итәсе бит. Мәгъдүм инде тәмам саргаеп, кибеп беткән. Алдыгызга килгән нигъмәтне нигә кире кагып торасыз? Әнә, Сәрвәр турында хәзердән үк әллә нәрсәләр чыгара башладылар. Нәрсә? Нәрсә тагы? Ятим баланы кайсы рәнҗетмәкче була? Ишеткәнең бармы? Бик сөйлиләр. Янәсе, Сәрвәр хәзрәтнең хезмәтчесе Исмәгыйль Нәрсә? Ни булган? Я Рабби, кайсының гына теле кортлады икән тагын? Янәсе, хәзрәтнең хезмәтчесе белән Сәрвәр арасында гыйшык бар имеш. Исмәгыйль Сәрвәр янында кунып та чыккан, ди. Мин ышанмадым. Булмас, мин әйтәм, Сәрвәр андый кыз бала түгел, дим. Кунып нитеп йөрүләре юк, ансы ялган. Сәрвәр Исмәгыйльне сөя, ансы чын. Әйтсәм әйтим инде, тик зинһар Сүзен кешегә чыгара күрмә. Бер-ике атнадан туй ясап, Исмәгыйльне йортка кертәбез. Мин үзем дә ул баланы улым шикелле күрәм. Ата-анасыз ятимлектә үссә дә, менәме дигән тәүфикълы егет. Менә шуңа күрә казларны да йолкырга ашыктык. Алай! Үзең дә әйтеп бирдең инде. Тәүбә, тәүбә, Гөлнур, син үз акылыңдамы? Әллә сиңа да җен шаукымы тигәнме? Бар, бар, Суфига барып тәлинкә яздырып эч. Юкса, Мәхдүмгә бирмичә, ата-анасыз җиде яттан туган табылдык Исмәгыйльгә кыз бирәләрме? Тәүбә, мин аңа өтемне дә бирмәс идем. Йорт-җире бармы, кардәш-кабиләсе бармы, туган-тумачасы бармы? Кода-кодагый дип әйтерлек кеме бар? Барыгыз да шашкансыз. Моннан соң бу йортка килергә Аллам сакласын, тәүбә, әстәгъфирулла. Хәер, ата-ана тәрбиясе күрмәгән кызга зимагур килешмичә кем килешсен? Остабикә булып түрдә утырырга теләмичә, тотты бер зимагурга хатын булыймыш. Әстәгъфирулла, тәүбә, пау, хош. Гөлнур, күзеңнең нуры беткән. Җен суккан үзеңне, әстәгъфирулла, шәйтаннар ялаган үзеңне, җеннәр язды, әстәгъфирулла, бәрәкәт качкан бу йорттан, әстәгъфирулла, тәүбә. Я Рабби, нигә генә әйттем, нигә әйттем? Хәзер инде ул бөтен дөньяга фаш итәр. Алла сакласын, араларын бозып куя күрмәсеннәр. Соң инде Исмәгыйль кебек арысландай егет бар чагында ничек итеп Мәхдүмгә кыз бирмәк кирәк? Башым катты, мием черде. Тукта, тәһарәтемне яңартып, намазымны укып алыйм да, шулай да Суфидан бер-ике тәлинкә яздырып алырга кирәк. Алла сакласын, араларын бозып куя күрмәсеннәр. Әби, син әйтәсең. Юк, юк, син әйтәсең беренче. Син, син, әйдә, син әйт инде. Инде әйтте, син остарак бит. Әби, Гөлнур әби, әби җаным. Гөлнур әби, ата-бабадан калган йоланы үтәмичә ярамый диләр. Кичкә җегетләр кертмичә моннан чыгу юк диләр. И, Гөлнур әби, җегетләр дә кертмәгәч, каз өмәсе буламыни инде ул, ә? Соң бәбкәм нишлик? Әби җаным, кертик инде. Кертмәсәк, кызлар үпкәләрләр. Әйе, үпкәлибез, Гөлнур әби, кертик инде. Чәй җитәрлек тә бит, шикәр азрак. И, әби җаным, без шикәрне кызлар алдына Әйе, куярбыз. шикәр белән үзебез генә эчәрбез, Гөлнур әби. Кертик Кертик инде. инде. Җегетләрсез күңелсез бит инде, Гөлнур Кызлар әби. үпкәлиләр бит. Әйе. Ата-баба йоласы инде. Әйдә кертбез. И, әби Гөлнур җаным, әби, бик зур рәхмәт яусын. Әйдә, кызлардан сөенчесен алабыз. Сәрвәр бәбкәм, Әу, әби. Әу, әби. мин Нәрсә, хәзер Суфига барып кайтам. Иә. Соңа калсам юньле генә утырыгыз. Ярар. Ярамаган эшләрегез булмасын. Ярый, ярый, Гөлнур әби, мулла кызлар шикелле инсафлы булырбыз. Әйдә, Сәрвәр, Әу, әби. Нәрсә? Исмәгыйль дә буламы? Вакыты булса килергә булган. И, берәр яры йомышка җибәрмәсәләр инде үзен. Кеше кулындагы кеше шул. Туй турында сөйләшегез. Атыгыз, чабыгыз чыкмас борын тизрәк туй итеп калыйк. Йөрәгем менә әллә нәрсә сизгән кебек үз алдына кайнап тора. И, әби җаным, рәхмәт. Борчылма, килсә әйтермен. Сәрвәр бәбкәм, Әу, әби. Нәрсә, әби? Сәрвәр бәбкәм, Әу, әби. кара әле. Күзләремнең нурлары бетмәгәнме? Юк, әби, бетмәгән. Элеккечә бик матур. Ярый, бәбкәм. Ярый. Бетмәгән булса ярый. Шулай да Суфидан бер-ике тәлинкә яздырып алырга кирәк. Бәла каза аяк астында йөри ул. Калаларда тилгән Мәҗлес корып, җанкай көтәдер. Сөям иркәм диеп кочарга. Күптән көткән, тиргән, безгә килгән, нинди хәбәр алып килгән ул? Сине сагынып яткан ай егеттән, илче булып сиңа килгән ул. Сине сагынып яткан ай егеттән, илче булып сиңа килгән ул. Я, җаный, казымасы ничек бара? Егетләр кертәсезме? Гөлнур әби рөхсәт итәме? Ничек инде? Кертәбез, кертәбез. Син килмичә калма, кара аны. Әллә хәзер үк керәсеңме? Без егетләргә хәбәр җибәрдек инде, хәзер килеп җитәрләр. Яхшы. Сиңа да Мәфтухаңны җибәргәнен күрдеңме? Юк инде, күрмәдем. Каян күрим инде мин Мәфтуханы? Сәрвәр җаный, ни бит? Мәгъдүмнең дә киләсе килә бит. Ә? Егетләр янынамы? Әйе. Юк, юк, кызлар разый булмаслар. Аннан соң мин аның күзләренә карый да алмыйм. Аның елан төсле ялтырап торган күз карашыннан куркам. Юк, ул бик үтенгән иде. Мин читтә генә утырып торырмын, ди. Аннан соң, әгәр дә син аны кертмәсәң, ул мине башка авылга йомыш белән җибәрәм, ди. Сәрвәр, керт инде үзен. Соң мин дә бик кызганам ул бичараны. Ана ата-анасы белән дә бер дә тыныша алмый. Соңгы вакытта бөтенләй шашкан төсле йөри башлады. Сәрвәр, керт инде. Ярый, килсен. Егетләргә, кызларга белдермичә генә килегез, яме? Булды, булды. Сөйләштек. Булды. Исмәгыйль. Әү. Әби әйтә. Нәрсә ди әби? Әби әйтә. Әй. Әби әйтә, атна-ун көн эчендә туй итеп алыйк, ди. Туй? Ие. Сәрвәр. Болай булгач, болай булгач, кил әле, утыр әле, кил әле мондарак, якынрак кил әле, Сәрвәр. Йөрәгем курка, ди. Арагызны боза күрмәсеннәр, ди. Бик шәп әйткән, әби, бик шәп әйткән. Әйт әле, әби янына керик әле. Керми генә тор әле. Миңа димәгәе, мин бүген үк туй итәргә риза. Әгәр дә сезнеңчә булсын дисәң, әнә, ертык бишмәтне култык астына кыстырам да чокмана килеп җитәм, бетте китте, вәссәлам гали. Ну, малай, дошманнарның йөрәкләре янар исең, а? Синең әле шулай дошманнарың да бармыни? Әллә тагын. Югын юк та. Соң шулай да синнән көнләшүчеләр табыла инде ул. Әйдә, көнләшсеннәр. Ике ятимне көнләшүләре кызык та. Әйдә, утырыйк әле инде. Ярый, ярый. Хатыннар төсе очраган бер җирдә тыкылдап утырма әле, бар. Бар, бар. Ярый, киттем. Ни бит? Исмәгыйль. Соңга калма, яме. Яхшы. Ни, Сәрвәр, кил әле. Кил әле, кил әле, Сәрвәр. Ие. Ни, әнә, әнә, кара әле, кара. Ие. Күрәсеңме? Юк. Эй, җүнсез. Ярый, мин киттем. Сау бул, Сәрвәр. Хуш. Кем белән үбештең? Ах, наян. Төшегезне сиздем. Утсыз төтен булмый дигәннәр шул борынгылар. Ил авызындагы сүз дөресме әллә? Дөрес, Фатыйма җаным, дөрес. Бер атнадан чыбылдык тегәргә килерсең, яме? Әбәү! Хәерче бит ул. Аның йөрәге бай. И, шул йөрәге генә булмаса инде. Ярый, ярый, хәерле булсын. Теләсәгез нишләгез. Ой, Сәрвәр. Әү. Хәзер бит җегетләр килеп җитәләр. Ие шул. Өйләрне җыештырып алырга кирәк. Ике якка эскәмияләр кертә торыгыз. Мин түбән очка барып киләм. Аларның серләрен белеп киләм. Алар Фатыйма җаным, озак тора торган гадәтең бар. Соңга калмыйм, ярыймы? Хәзерләнә торыгыз. Соңга калма, ярыймы? Ярый! җегетләр килеп җитәләр. Өйләрне җыештырып алырга кирәк. Ике якка эскәмияләр алып килеп куйдык. Сәрвәр, ау, менә күчтәнәчләрне шушы эскәтергә салырбыз, Аллаһым. Кызлар, кызлар килегез әле. Кызлар, җегетләрдән бусага ялы түләтәбез. Иң беренче, иң беренче синнән түләтәбез. Түләтмичә. Сәрвәр, ау, Гөлҗамал, ау, бар, канатлар алып кил. Ярый. Сәрвәр, бусагада без икәү торырбыз. Бу җебегәннәрдән булмас. И, Фатыйма җаным, мин аның сүзләрен дә хәтерләп бетермим, үзең генә әйтерсең инде, яме? Теге шулай ук башымны катырды менә. Җә, әкрен сиздерәсең. Канатлар алыгыз. Кая сөлгеләр китердегез? Әйе, әйе. Нык бул, кансыз бул. Никадәр каты бәгырьле булсаң, җегетләрнең шул хәтле күңелләре була. Канатлар алыгыз, җебеп тормагыз, акча салмыйча канат. Юк инде, юк, юк! Җегетләр, кызлар, җегетләр киләләр.